Кешелек җәмгыятенә элек-электән үк бер чиктән икенче чиккә ташлану күренеше хас. Кош төзәтәм дип күз чыгарга осталар бездә җитәрлек. Мәсәлән, мәгариф аксый башлауга, укучыларның белемнәре сагая барган сайын, тиешле чаралар күреп, аларны яхшыртасы урынына, шунда ук уку-укыту системасын үзгәртергә, имеш яхшыртырга керешәләр. Ләкин капкан сайын гына калҗа булмый шул. Бүтән Россия күләмендә мәктәпләрдә укытыла торган тарих фәнен яңа, заманча стандартларга тәңгәл китерү дә безнең илебездә яшәүче милләтләр өчен хәерлегә булды микән? Бу бик тә каршылыклы сорау. Милли төбәк компоненты уку-укыту системасыннан алып ташлангач, аның шундый зур һәм дә мөһим өлешен тәшкил иткән Татарстан тарихы фәне һәм аның кысаларында өйрәнелүче аның үзенчәлекле бай тармагы төбәк тарихы бүген мәктәпләрдә бодай арасындагы солыдай. Бу фәннәргә тарихчылардан, төбәкчеләрдән ары кемнең исе китә соң? Халыкның җиде бабасын алайса танырга кем өйрәтер? Мәрҗәниләр, Каюм Насырилар, Изайдин Фәхретдиновлар безгә язып калдырган бай мирасыбызны ничек кенә җиргә очырмаска да, җиргә сеңдермәскә. Анда чалгы табылды, буларга 750 ел. Кызлар көзгесе. Менә бу балталар, булар 9-нчы гасыр, 10-нчы гасыр чоры балталары булар, бөтенесе кайшылар, бөтенесе шул чорныкы. Һәм шулар белән бергә табылды менә миләр, чылбырлар, булар алтурда чоры чылбырлары. Менә чылбырлар име, сеңлем, тимер иретелгән. Ә ул чорда әле тимер иретә белмиләр. Ул чорда төяләр генә. Булар анчык иретәләр, кыздыралар, ком сибәләр дә, кремнийны кысып куялар да, һәм кремний үзеннән үзе нитеп, температураны күтәреп йөри, һәм алар аңлыйлар, тимерне иретеп була. Һәр нәрсәнең үткәне бар. Кешелек җәмгыяте яралганнан бирле бу дөньяны үзгәртергә, үзенә яраклаштырырга тырыша. Таш гасырдан алып безнең көннәргә кадәр килеп җиткән кайчандыр кулланылышта булган бу акчалар, кылычлар, тәңкәләр, зәркән эшләнмәләрен бәлки кемдер югалтып борчылган, яисә табып шатлангандыр. Бер кулдан икенче кулга күчә-күчә, гасырлар гизә-гизә, алар ниһаять соңгы сыену урынын тапканнар. Монсы инде моның үлчәү берәмлекләре татарларның, моның берсе 1 мыскал 4 грамм, 2 мыскал 8, 3 мыскал 12, 16 шулай китәләр. Менә кешегә әйтәләр бит, син нәрсә мине мыскыллыйсың дип. Мыскыллау ул кешене кичерәйтү, кимсетү. Менә булар шул чорның бик нечкә ниләре, игәүләре. Менә алар кырынгандан иткәннәр һәм аларның пычаклары ниләр бик үткен булган. Менә карап та нинди шымаймы? Менә моннан да шымарак шушы гына бар. Алар һәрберсе тишекле. Алар йөргәннәр, моның белән алтыны да билгеләп була. Шундый шыма тимерләр, булар бик сирәк табылдыклар инде. Язучы, тарихчы Галим Нурулла Гарифның музейында татар тарихының һәр чорына караган үз ядкәре. Экспонатлар санап бетергесез, мирасыбыз бай, күршегә керәсең юк. Ул һәр табылдыкның исемен, көнкүрештә ничек, кайчан кулланылуын язып, китапка да әле теркәп бара. Чөнки тарих әкият түгел, төбәк тарихы дәлилле, хакыйкатьле, халык сабак алырдай булырга тиеш. Һәр авылда теге хәзер бит инде металлургия саталар иде. Бөтен кеше тимер эзли, тимер сата, тимер нитә, һәм мин алар белән һәр вакытта аралашып торам. Һәм алар нинди дә булса әйбер тапсалар, алар миңа бирәләр. Мин карыйм, өйрәнәм аларны. Менә бу китаплар чыгарам инде мин. Менә борынгы Чал төбәк авыллар археологиясе. Мин нәрсә тапсам дагын, аның картасын төзим. Кайда табылган икән? Табылган. Мен дә барам, сукалагач керамик материал җыям, шикләрен билгелим, сиратын билгелим. Менә бөтенесен описывать итәм монда. Бу нинди әйбер, кайчан кулланышта булган, нинди чорда булган, менә пожалуйста. Авыл урыны, зират урыны, һәм мин анда ташлар куям. Әмма бит ул бер диңгезнең бер тамчысы гына, аның өчен мәктәпләрдә балаларга төбәк тарихы бирелергә тиеш. Ул бит инде шул нинди уку институтларда бирелергә тиеш. Телевидение шушы рольдә эшләргә тиеш. Минем әйтәсе килә, менә халыкны тәрбияләр өчен тарих та кирәк, мәдәният та кирәк, әдәбият та кирәк, тел дә кирәк, барысы да кирәк. 11 ел уку дәврендә мәктәптә безнең балалар төрле милләт тарихларын өйрәнә. Мисыр, Рим, Византия, Русь ел-язмаларын тырышып-тырмашып укыталар. Тел теш тидерерлек түгел. Ләкин үз ата-бабаларының тарихы гына читтә кала.
Мисал өчен, 11 елда гомуми чит илләр тарихына 214 сәгать бирелгән. Россия тарихына 216 сәгать. Шул исәптән бу фән кысаларында 56 сәгать, Татарстан тарихына да укытучылар күз атса була. Ул һәркемнең вөҗдан эше. Моңа мәгариф системасы каршы да түгел, ләкин мәҗбүр итүче дә юк. Төбәк тарихына, ягъни краеведение дигән фән өлкәсе өчен 11 ел дәвамында уку программасының 1 сәгатендә күпсенгәннәр. Кызганычка каршы совет чорындагы тәҗрибә бик таралмады. Без югалттык. Аның дирәге дә ул тәҗрибә. Менә минем кулда шундый пособие бар. Бу төбәк тарихы буенча пособие, мәктәп тарихын эшләнгән. Мин теге 3 ел үз вакытында укытыш булып эшләдем. СССР тарихы бар иде. СССР тарихының программасында бар иде краеведение, төбәк тарихы өлеше. Без официаль рәвештә мәктәптә укыткан вакытта зур тарихны, төбәк тарихы буенча да мәгълүматларны бирәдек. Бу бик әһәмиятле, шуңа күрә аны без ул вакытта төрле кружокларга да бәйлидек. Чөнки ватан тарихы рамкасында кружок эшләде. Һәм шул кружокларга таянып без гомуми тарихка, җирле тарихны кертеп җибәрдек. Тарихчылар дәүләт тарихын, төбәкчеләр милләт тарихын яза. Төбәк тарихы гади халыкның тормышын, яшәешен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, киенү, ашау әдәбен тасвирлый. Ул зур сәясәттән, дөнья гаугаларыннан читтә, әмма үз бурычын яхшы үти. Балаларда милли горурлык, патриотизм кебек хисләр аша милли үзаңны үстерүдә аның роле бәхәссез. Төбәк тарихының шәшәк аткан чоры исә ул узган гасырның 90-нчы еллары. Бу дәврдә Татарстан тарихы дигән фән атнасына бер мәртәбә тулы канлы дәрес буларак кертелә башлый. Аның кысаларында районнар үз төбәк тарихларында өйрәнергә җөрьәт итәләр. Әмма ай күрде, кояш алды шул, зурдан кубып, халыкның җан атып ирешкән нәтиҗәләре генә күрәчәккә каршы гомерле булмый. Россия мәгариф системасы яңа федераль стандартларга күчкәч, бу фән өчен мәктәпләрдә көн бетә. Моны яңадан кайтарга кирәк, чөнки безнең хәзер татар тарихын гомуми рәвештә өйрәтү мөмкинлеге юк. Юк дияргә була, инде аз гына калды. Хәлбуки безнең дәресләр бар. Шуңа күрә безгә хәзер тырышырга кирәк Россия тарихын өйрәткән вакытта программага кертергә краеведение өлешен һәм шуның нигезендә эшләргә кирәк аерым укыту пособиеләре. Бу булырга тиеш беренчедән гомуми, кыскача татар тарихы, чөнки Россия кысасында булган бөтен татарларга да өйрәтергә кирәк татар тарихының шушы өлешен. Анда билгеле аның булырга мөмкин теге җирле үзенчәлекләре керткән аерым пособиеләрдә, мәсәлән, авыл тарихлары, район тарихлары булырга мөмкин. Һәрбер өлкә буенча гомуми тарих буенча, аннан соң җирле тарих буенча аерым пособиеләр кирәк. Шуңа күрә безнең мәгариф һәм фән министрлыгының булырга тиеш аерым бер программасы мондый дәреслек кулланмаларны башта эшләргә кирәк. Эшләү мөмкинлеге бар, галимнәр Аллага шөкер исән саулар. Безнең фәнни базада җитәрлек. Министрлыкның булырга тиеш теләге һәм менә шул юнәлештә эшне башлап җибәрә кирәк. Шулай эшләсәк, безнең алга таба кулланмалар булачак һәм без моны укытылачакбыз бу юнәлештә. Бүгенге көндә мәктәпләрнең база уку планы 2 өлештән тора. Ул инвариатив һәм вариатив өлешләр. Икесенә дә балалар өчен мәҗбүри дәресләр кертелгән. Инвариатив өлешендә төп фәннәр укытылса, вариатив өлешендә һәр мәктәп үзенең мәнфәгатьләреннән чыгып, өстәмә белем бирү юнәлешләрен билгели. Моңа факультатив, электив дәресләр, дәрестән тыш чаралар керә. Мәсәлән, 5-нче сыйныфта дәрестән тыш укуга атнасына 4 сәгать бирелә. 6-нчы, 7-нче, 8-нче сыйныфларда 5 сәгать. 10-да, 11-дә хәтта 9 дәрес бирелә. Ләкин бу өстәмә сәгатьләрне һәр мәктәп нинди фәннәргә сарыф итәсең? Бу мәктәпнең үз вәкаләте. Нәрсә белән генә шөгыльләнми безнең балалар? Кемдер шахмат уйнарга өйрәнә, мәктәпләргә информатика, математика, физика, хәтта физкультурага да вакыт җәл түгел. Барысы да кирәк, сүз дә юк. Милләт тарихына гына сабан сөрергә кала. Шушы бинеурочки хисабына хәт 1 сәгать булса да кирәк тиеш ул. Аны 1 сәгать кенә 2 сәгатьтә кертеп була. Моны Россиянең мәгариф министрлыгы биргән бит. Бу үзебездән тора. Үзебезнең минемчә министрлыктан тора. Үзебезнең директорлардан тора. Мәктәп җитәкчеләреннән тора, район җитәкчеләреннән тора.
37 ел мәктәптә тарих фәнен укыткан Татарстанның атказанган укытучысы Илдар Сафин әйтүенчә, 2012 елда Татарстан Мәгариф министрлыгы районнарда эшләүче тарих укытучыларына төбәк тарихы буенча дәреслекләр әзерләргә тәкъдим итә. Саба районы буенча зур материал туплыйлар. Ул уку әсбабына районның борынгы тарихы, риваятләре, тарихи һәйкәлләре, атаклы шәхесләре, халыклары турында бай мәгълүмат туплана. Дәреслек битләренә 300 фотосурәт урнаштырыла. Укытучылар өчен методик кулланма да языла. 34 сәгатьлек төпле фәнни уку әсбабы. Шундый ук дәреслекләрне бар районнарда диярлек эшләп чыгалар. Әмма ни сәбәптер, бираздан нәшер дә ителмичә, бу китаплар күздән югала. Анда без иң борынгы чордан башладык. Дәресләр бүленгән, 34 сәгать балаларга, 34 сәгать укытучыларга, һәрбер дәрес эшләнгән конспект формасында, һәрберсенә презентация эшләнгән. Нәрсә, моны излекле бардык инде. Бөтенесен без кулачларга тырыштык. Кызыклы идеме материал? Материал бик кызыклы, конечно. Безгә дә бу мәсьәләдә очына башына җитеп булмады. Мәгариф министрлыгының җавабы булайрак булды. Татарстанда 1-4 сыйныфлар татар мирасы, 5-11 сыйныфлар өчен татар тарихы дигән уку әсбаплары әзерләнеп, мәктәпләргә таратылды. Төбәк тарихы буенча дәреслекләр турында сорау бирелсә дә, ләммим, бер кәлимә сүз дә юк. Төбәк тарихын балалар музейлар, экскурсияләр, класстан тыш чаралар, класс сәгатьләрендә өйрәнәләр дип рәсми хатта ассызыкланган иде. Югары Тегермәнлек авылы турында беренче мәгълүмат 1380 елгы рус чыганакларында очрый. Иң башта бу авыл Тимерле дип аталган булган икән. Бу атамасы аның әле дә авылның русча тәрҗемәсендә кулланыла. Авылда тегермән төзелгәч, аны югары тегермәнлеккә үзгәртәләр. Бу мәгълүматны нәкъ менә төбәкчеләр эзләп таба. Төбәк тарихы белән кызыксынган атаклы балалар шагыйре Шәүкәт Галиев 1960 елларда Мәскәү архивларында Александр Матросов батырлыгын кабатлаган Бари Шәвәлиев исемле бер татар солдаты турында кичкенә генә мәгълүмат таба. Эзләнә торгач, бу каһарман солдат югары тегермәнлек егете икәне ачыклана. Әлбәттә, инде шушы эзләнү эшләрендә мәктәп балалары катнаша, укытучылар катнаша, безнең аның биографиясе туплана. Бари Шәвәлиев белән бәйле күп кенә документлар, экспонатлар туплана. Һәм инде шушыларга нигезләнеп, авыл тарихы белән бәйле 1975 елның 9 маенда югары тегермәнлек мәктәбендә инде ачыла музей. Бүген югары тегермәнлектә генә түгел, балык бистәсенең һәр мәктәбендә Бари Шәвәлиев турында балалар укып беләләр. Чөнки районда һәр мәктәптә аерым программа уку әсбабы нигезендә мәҗбүри рәвештә 7-нче сыйныфта төбәк тарихы дигән дәрес укытыла. Эшләнә алырдай эш икән. Дөресен әйткән вакытта, нәрсә дип әйтәм, доктор әйткән вакытта инде безнең бердәм дәүләт имтиханы белән бәйле булган математика белән рус теленә игътибарлары күбрәк китә башлады хәзер вакытта. Леке белән шура. Менә 20 элек чагыштыра вакытта балалар рәхәтләнеп йөриләр иде, экскурсия оештыралар иде, үзләре кызыксына иде. Но хәзерге вакытта инде рус теле биргә кирәк, математика биргә кирәк. Бит инде шулай бит инде имеш чиратта алар. Шуңа күрә тарих тегендәрәк калып тора. Но 5-6, 7 классларда кызыксыну бик зур. Бик катлаулы эш идеме соң? Юк, аның бер нәрсәсе юк. Ул әйтеп торганымча фокус буенча класстан тыш чаралар бирелә, һәрбер класска 1-2 сәгать. Аны ата-аналар җыелышында һәм балаларның сайлап алган буенча эшлибез инде. Минем уйлавымча, үз тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк. Балалар аны белергә тиеш. Тарихны, туган як тарихын, гаилә тарихын балалар алдан белеп үсергә тиеш. Милли горурлык кеше ватанны сөюдән башлана түгелме? Бу изге максатка ирешү юллары да билгеле кебек. Моңа күрәзәлек итәсе юк. Дәүләт махсус программалар кабул итә, җитди рәвештә мәктәпләрдә тәрбия эше белән шөгыльләнә. Әмма хакыйкать янәшәдә генә. Минемчә, безнең Мәгариф министрлыгы аңлап беткән моның әһәмиятлеген. Алар теге көндәлек тормыш белән яшиләр, алга тай перспектива карый алмыйлар.
Мен ойлаймын, Мәскәүдәге гомуми Россия Федерация мәгариф министрлыгына аңлатырга кирәк. Ни өчен кирәк? Мондай краевед пособиялары. Гомуми эшләрне алып барган вакытта гомуми карашлар кирәк. Гомуми карашларның тарих нигезендә эшләп була. Һәм ул гомуми карашларны эшләгәндә төбәкчелек мәгълүматлар да бик әһәмиятле. Чөнки Русия тарихының нигезе төбәкчелек тарихында. Главный тарих бит. Любой врач мол, инженер мол, патриотизм хисләре тәрбияләүче үзеңнең төбәгеңне Татарстанны ныграк белергә кирәк бит. Кая безнең патриотлар тәрбиясен? Кая бүген татар теле дибез? Үзенең төбәк тарихын белмәгәч, үзенең Татарстан тарихын белмәгәч, ничек итеп татар телен өйрәнәм дип ашкынып торсын соң ул? Критикавай итәбез бүген, башкасын куябыз. Ничек ашкынсын соң ул балаңа? Иң беренче бәйләп әйтергә кирәк монда. Тарих белән тел бәйле бит ул. Татарстан тарихы, төбәк тарихы белән татар теле бер алар бергә булганда гына уңыш китерә бит безгә. Яшәүнең аның бер мәгънәсе бар. Менә яшәүнең мәгънәсе аның үзеңнән соң, үз калыбыңда, үзең кебек телле, динле, гырыф-гадәтле нәсел калдыру, бала-чагалар калдыру. Чөнки аны безгә әби-бабайлар калдырган. Менә шулар бөтенесе бергә булганда гына халыкның тормышы бәхетле була аның. Ул рухи, ички бай күңел байлыгы белән тормышта яши. Шуңа күрә тарих менә шушыны түкмәй, чәчмәй, борынгыдан хәзергегә һәм киләчәккә тапшыра торган бер чылбыр ул. Иске татар бистәсенең үзәгендә Казанның иске өлешендә атаклы этнограф, педагог, язучы, татар мәгърифәтчесе Каюм Насыйриның музее урнашкан. Бу йорт Казанда бер качанда үз өйе почмагы булмаган галимнең көн иткән соңгы урыны була. Каюм Насыйри төбәк тарихын өйрәнүгә зур өлеш керткән. Бу фәнгә нигез салган галимнәребезнең берсе. Ул ауларга чыгып, андагы тарихи истәлекләрне тикшереп, карап йөрергә яраткан. Ул бик күп иске кабер ташларындагы язмаларны җентекләп укыган. Халыкның үз авызыннан җырлар һәм гомумән фольклор материалларын җыйган. Бүген исә Каюм баба китапларын күздән кичереп, дөнья буйлап сибелеп яшәгән халкыбызның тарихын кем барлыйсын? Бүгенге тапшыруыбызның кунагы танылган галим, археолог, җирле тарихчылар җәмгыяте рәисе Альберт Бурханов. Альберт әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн милләттәшләр. Альберт әфәнде, менә сез шундый зур җәмгыятьне җитәклисез, әйме? Әйтегез әле, бүген җәмгыятегездә ничә кеше, һәм алар кайсы өлкәдән, һәм аларның эшен ничек бәяләр идегез? Бу оешма гына түгел, бу хәрәкәт дип әйтсәң дөресрәк булыр. Чөнки менә минем санаган буенча без махсус эш эшлибез. Беренчедән без төбәкчеләрнең санын беләсез килә. Кемнәр күпме китап чыгарган, шуның эшне карап барабыз, махсус китап чыгарга. Икенчедән бөтен булган авылларны да бер яктан әйтеләр, татар авыллары Россия, Евразия төбәкләрендә 4000-нән артык дип әйтәләр, ләкин күбрәк дип уйлыйм, чөнки без йөргән саен күрәбез. Ләкин авылларның саны кими. Biz yuqan çıqqan avlarında isk alırga aytабыз, һәм тарихи авларны алда булачак перспективный авларында өйләнергә. Менә җәмгыятьтә күбрәк нинди кешеләр, өлкән кешеләрме, яшь кешеләрме? Элегрәк без әйтә торган инде кемнәр пенсияга чыга, мәсәлән, беренчедән инде бу тарихчылар 40-50 яшьтән кеше уйлана башлый, ничек тормыш итә, ничек өйләнгән, дөресме, ничә балаларны тәрбияли, аның тарихын, шәҗәрә төзи башлый. Менә ул biz 15 елда bu işini başlap yürüyəndə əkrənəb tarix institutunda, akademiyada, lakin bizni o vaxtda anlab bitirmədilər. Bütün Dünya Tatar Kongresi anlab bizni özünün qaramağına aldı. Альберт әфәнде, ләкин бит төбәкне өйрәнүчеләр, аларның эше теге авылларның тарихын өйрәнүгә генә кайтып калмый, әйме? Алар бит авылларның бүгенге тормышында, аның сәяси иҗтимагый хәлендә, аның инде теге мәдәни мирасында өйрәнәләр, аны теге теркәп баралар, аны киң җәмәгатьчелеккә чыгаралар. Дәүләт менә бу эшне аңлыймы? Алар бит дөресен әйткәндә теге дәүләт эшен башкаралар. Bir яктан менә әйтергә кирәк, төбәкчеләр булган эшләре булса, дәүләтнең демократик күрсәтә. Шуның өчен безнең әле бөтен нәрсәне әйтергә булмый, авторитар дип һәм башка демократик элементлар бар, шуның өчен хәрәкәттә бар. Чөнки 37 еллары хәрәкәт туктатылган, чөнки менә Сталин заманында, ләкин әйтеп китәсем килә монда, чынлап та менә bir яктан без моны төзегәндә бу оешманы беренче тапкыр без инде максат куйган идек, авылларның тарихын өйрәнү.
һәм төбәкнең. Ләкин безнең эш китте киңәйрәк, без һәр шәхесләр аркылы да эшли башладык. Чөнки шәхес аркылы милләтне танып ала, әле күп татарлар үзләре дә белеп бетмей, төрле җирләрдә булган, даже Җәлил Тукайны күп җирләрдә башка милләтләрдә, безнең татарларда кайсы белми. Шуның өчен бу эшне дәүләт программасына кертергә кирәк, ләкин без әле сөйләшүләр күбрәк, менә конгресс аркылы гына эш бара. Безнең фәннәр академиясына моңа игътибар итә башлаган, ләкин ул эш ташланды. Сез беләсез, менә Уфимский уезд дигән китап чыгардылар. Тарих институтына бу шанс бирелгән иде. Безнең Оренбург ягын, Пермь губерниясе ягында булган татар авылларының һәм татарның тормышын 17-18 гасырда архив материалларын күтәреп, яңадан китапларга безнең Башкортстан төбәкчеләре күтәргән инициативаны аңлап бетмәделәр һәм безнең галимнәр читтә торып калдылар. Әйтәсем килә, безнең менә энциклопедия институты һәм тел әдәбият институты бик актив халык белән эшли, авылларда эшли. Башка институтларга әйтәсем дә килми. Университетта эшли, ләкин анда шәхси кешеләр генә эшли. Карагыз әле, димәк, төбәкчеләр менә татарның үз аңын күтәрүдә, татарның теге менә үз аңын үстерүдә нинди зур эш алып баралар. Менә соңгы теге халыкның санын да исәпкә алу кампаниясе вакытында чыкты бит инде менә бу китап, әйме? Катнаштык, анысы да бездә үзебездә сәяхәт, без менә хәзер менә без көз көне Алла бирсә Уралда үткәрәбез 7-нче форумны төбәкчеләрнең. Ул инде безнең десант формасында бер 30-40 кеше Казаннан китәбез, төрле төбәктән җыелып. Былтыр да шул ук без йөреп чыкты, десантлар, китаплар тараттык, халык белән сөйләштек, халык көтә безне, галимнәр безнең күбесе барырга яратмый, һәм чиновниклар туда сүз әйтми монда. Әле күп нәрсәне аңлап бетми. Безнең бу сәяси өчен бик татар милләтен күтәрергә бик. Без татар теле дип сөйлибез, татар телен сакларга, татар телен саклау өчен безгә беренче чираттан тел дә түгел әле. Безгә халыкның милли аңы кирәк, балалар белән эшләргә. Төбәкчеләрнең күбесе 40, 50, 60, 70 яшьлек кешеләр, шуның өчен яшьләр белән эшләргә кирәк. Без эшне дә ул башладык. Чөнки әкренә без форумнарга алып барабыз, ротация яшьләрне дә ала башладык. Студентларны, укучыларны да һәм 30-40 яшьлек җегетләр, кызларны. Альберт әфәнде, ул гына җитәме? Менә ул экскурсияләр, музейларга бару, конференцияләр үткәрү генә җитәме, әллә ул системалы рәвештә мәктәпләргә кертелергә тиешле фәнме? Ул бәсме, ул махсус менә бит совет чорында без краеведение дигән студентларга укыта торган программа. Ул хәзер бетте. Вспомогательный исторический дисциплин дигән нәрсәләр бар. Ул вузларда бар, ләкин элекке шикелле түгел. Шуның өчен мәктәптә дә булырга тиеш история родного края. Без менә кайсы районнарда андый китапларны төзедек, укытучылар бар. Мәгариф министрлыгы аркылы моны эшләргә кирәк һәм программа кертергә. Россия буенча булмаса, безнең Татарстанда да кертергә була аны. Кертергә була бит. Чөнки без бит менә патриотик эш дип сөйлибез, хәрби турда, военно-патриотическая работа. Без бит әйтәсем килә, патриотик эшне алып барганда, беренче чиратта балаларга әйтергә тиешбез. Син кем, әтиең, әниң кем, аларны яратырга кирәк, хөрмәт итәргә, шәҗәрәңне белергә кирәк. Авылыңның, йортыңның, урамыңның, мәктәпнең, районның һәм республика өлкәнең тарихын белсәң, ул кеше патриотчын, патриотик әйләнә. Ул киң кырлы булырга тиеш. Ул бөтен яктан да булырга тиеш. Киң генә түгел, төрле кырлы булырга тиеш. Чөнки без кичкенәдән баланы беренчедән өйрәтергә туган теленә 5 яшькә хәзер. Безнең садиклар юк, балалар бакчасы, безнең мәктәпләр юк татар телендә. Татар теле аркылы татар без милли аңны үстерәбез. Безнең тарихны өйрәнәбез. Менә сез әйтеп киттегез, төбәк тарихы турында китаплар, дәреслекләр чыкты. 2012 елда чыкканнар иде алар, аларны әзерли башлаганнар иде. Менә бу дәреслекләрнең язмышы хакында сез хәбәрдармы, юкмы? Кирәге махсус грантлар бу төбәкләр. Грантлар бездә күп Татарстанда, ләкин бу менә төбәк системасы буенча грантлар юк. Татнефть аркылы кайсы китапларга акча бирелә, ләкин дәреслеккә игътибар итеп бетелми. Һаман теге кул сузып йөрисе инде. Безнең нәрсә, мин кайсы вакытта бар урыс дөньясы, татар дөньясы дип әйткәндә, без һәр вакыт акча бирде дип әйтәбез, шул системага әйләнеп беттек инде. Чөнки кем китап чыгарса да акча бирдиләр. Чөнки Башкортстанда дәүләт программасы бар, анда китаплар чыгаралар, милли рухка игътибар итәләр, бездә ул юк. Нигәдер? Ләкин менә төбәкчеләр бит алар анда яши авылда. Аларның шуның өчен краеведение, төбәк өйрәнү дип әйтәбез. Алар үз акчасына китап чыгаралар, яки аларга спонсорлар табыла, я алар үзләре тырыша. Альберт әфәнде, шундый зур, шундый мөһим эшегездә, җәмгыятегезнең эшегездә мин сезгә уңышлар телим. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы билгеле галим, археолог, татар төбәкчеләре җәмгыяте рәисе Альберт Бурханов иде.
Төбәк тарихчыларының эше салам кибәннән энә эзләүгә тиң. Кай вакыт 700 ак астында сакланган архив материалларын эзләп табу гына ни тора бит. Дәүләт архивларында да еш кына һәвәскәр тарихчыларны ипи тоз белән каршы алучы юк. Татарның бай язма һәм фәнни мирасын фәнни тикшеренү мәркәзеннән Казаннан, менә монда Лаеш районының Столбище авылына күчергәч тә, безнең белгечләребез, әдипләребез күп кенә материаллар хәзер 7 диңгез артында күк. Монда хәтле ничек килергә дип сукранып, шаң сугып рәсми хатлар да язып карады. Яңа урын заман таләпләренә туры килә. Дәүләт архивлары озакламый цифрлаштырылачак дигән түрәләрнең җавабы канәгатьләндермәсә дә, бу вазгыятькә нәтиҗәдә саз булса да яз булсын дигәндәй, кул селтәп тарихчыларыбыз күнәргә мәҗбүр булды. Хәер, ерак кояшның нурлары кадерлерәк, җылырак буладыр. Милләт өчен янып көеп йөргән кешеләрнең күңел кояшы гына сүнә күрмәсен.